Bizde күп строить ителәр, бөтен җирдә строить ителәргә. Ә менә кешеләргә неужели әйтә алмыйлар? Перед тем, как алар акчаны җыялар и строить итә башлыйлар, что ярамый, монда по закону ярамый, була ярамый. А почему китәләр, что алар акчаны бирәләр, кертәләр уже, построить ителәр, аннары анда тора башлагач, оказывается незаконно. Мин шуннан аптырыйм. Аптырыйбыз шуннан, что кемгәдер ярый, кемгәдер ярамый. Менә алай разделять итәргә ярамый дип аптырыйбыз. И халык өчен кирәк ко всем одинаково подходить. Менә без шуның өчен аптырыйбыз, шуның өчен чыктык. Ничә кеше зыян күрделәр шушы йортта? Менә шул йорттан анда 15 семей, минем хәзер инде менә белмим инде все балалар белән. Бер генә йортмы? Бер йортта. Менә аның янында йортлар басып торалар, аларга ярый икән. А менә бу ярамый икән. Менә без Ничә ел яшәгәннәр монда кешеләр? Ну инде менә хәзер алар 2-3 ел инде, 3-2 ел торалар. Инде хәзер оформить итә алмыйлар, прописаться да итә алмыйлар. Аларны хәзер куалар, бу домны кирәк яшеләргә инде, шобатрга каялар китәләр. Нинди кем аларга акча возмещать итә? Шуннан да рөхсәт бирелгәнме моңа башта? Менә мин шуны әйтәсем килә. Менә когда строили, бер кемгә дә бер нәрсә әйтелмәгән. Ничек бирелгән, ничек бит ул бездә генә булай не строить. Без бит Африкада түгел бит әле, Арктикада түгел бит инде. Без Казанда бит аны строили, понимаете? Безнең шуның хәтта надзорный орган менә бар, который бюджетный акча алалар. Анда ничек генә управление, бер кем дә бер нәрсә белми. Марсель әфәнде, бу йортның адресы кайда? Это строители 23А. Йортны җимерсәләр нәрсә эшләргә уйлыйлар? Менә алар да шулай аптырыйлар. Менә нишләргә, кая барырга безгә? Кем безгә акчаны да возместит? Безгә һәр кая барырга тыртырга? Кайчан йортны җимерәчәкләр? Менә решение суда бар, белмим, менә алар шуның өчен чыктылар да инде. Может, решение суда булгач бит иртәгә киләләр дә, или менә хәзер 5 минуттан тракторлар киләләр и все, бәрәләр бөтенсен и все. Хәзер булай да авыр көннәр. Услуги ЖКХлары растут, бензин үсеп кенә тора, бөтенләй бер үсеп тора, бөтенләй бер хәзер үсә. Безнең промышленность юк, экономика юк, бер нәрсә юк. Ну тагын менә кешеләрне сез карагыз, булай да кеше бөтенсе ачу җыри. Ачу җыри прямо белән белмисең нишләргә. Менә машиналар ничек җыри, бөтен сугышырга тора. Ну монда тагын ярамый бит аның өчен. Неужели менә бер дом өчен, шул семьялар өчен шуны решить итәргә ярамый?